Табигать ботнада жейде күрсәтте, пыскак яңгырлы көздә булып карады, башкала чемпионатлар шаукымыннан тәсирләрен барлады. Кемнәрдер ниһаять ялга да китте. Исәннәрмесез, эфирда атна тормышын даими күзәтеп баручы Казан телерадиокомпаниясының адымнар программасы. Бу чыгарылыш Ләйсән Сабирова һәм Шымбай белән. Сәлам! Бүген без нәрсә күрсәтәбез? Татарстандагы балалар бакчалары нәрсә яшерә? Россия вице-премьерын Татарстанда яңа шаккаттырдылар. Республика үзен яңа кырылмалар белән шаккаттыра. Татарстанның, Россиянең киләчәге шушы балаларда. Драматург истәлеге авылдашлар хатирәсендә. Туфан Миңнуллинны авыл җыенында искә алдылар. Камал артистлары авыл сәхнәсендә уйнады. Халыкның кайда гына яшәсә дә, ничек яшәгәнен белеп, аңлап билергә тырышты ул. Балаларга Кырым һәм Олимпиада исеме бирә башлаганнар. Атна гаҗәпләре турында тәгаенрәк кодакта. Ширек гасыр башкала тормышын яктыртып, Шәһри Казан газетасы туган көнен билгеләп уза. Шәһри Казан газетының тәүге саны музей архивларда гына түгел, Казан Кремлендә җирдән 58 метр биеклектә саклана. Татарстандагы балалар бакчалары Россия хөкүмәтен таң калдырды. Менә сиңа! Шымбай, бу атнада Татарстанга сәфәр кылган Россия премьер-министрының беренче урынбасары Игорь Шувалов бакчалар төзелеше программасын уникаль дип атады. Инде матур гадәт буенча республика көне уңайыннан ел сайын Татарстанда йөзләгән яңа объект файдалануга тапшырыла. Төзелгән бакчалар саны гына да быел 75-не тутыра. Тагын дистәләгән спорт объектлары, мәдәният йортларында күрсәң, республиканың халкына ясаган бүләге. Аеруча район җирлекләрендә күп төзиләр. Бу Татарстанның федераль программаларда актив катнашуын һәм үзебезнең Россия күләмендә үзенчәлекле программаларыбыз булу белән нәтиҗәсе. Социаль инфраструктура белән янәшәдә сәнәгать объектлары саны артуы да күзәтелә. Бу атнада төзелеш тармагы өчен ниләр белән истәлекле булды соң? Адымнар репортажы. Нәк Курчагы Етыштан гамәлдә балалар бакчасы Сакурда Лайшның үзендә һәм Ылыкабанда бер юлы яңа бакчалар ачыла. Ылыкабаннан Игорь Шувалов һәм Рөстәм Миннехановка Габделәхәт сәлам бирә, алар Сакурдан. Здравствуйте, дети и сямнисис. Команд пунктыннан ким түгел. Добрый путь, воспитывайтесь, вырастайте из детских садов, вас впереди ждут хорошие, отличные, может быть даже одни из лучших в стране школы в Татарстане. Иштирак пунктының һәрберсендә 140 урынга исәпләнгән бакча. Әйтик, Ылыкабандагысы 6 төркем өчен 2 катлы бина. Музыка, бию, спорт белән шөгыльләнү өчен аерым заллар каралган. Балаларны яшьтән үк телләргә өйрәтәчәкләр. Татар, урыс һәм инглиз мөхите тудыралар. Бу группа безнең махсус татар телендә сөйләшүче балалар өчен ачылды. Күбәләк дип атала. Бу группага безнең 1 яшь ярымнан 3 яшькә хәтле балалар йөри торган була. Бу группаның үзенчәлеге шунда, менә кичкенәдән үк балалар татар телендә укытылачак чыгарылышка кадәр безнең видео язмалар, аудио язмалар, картинкалар, рәсемле картотекалар, бөтен нәрсә дәген бар инде укытырга. Ылыкабанда хәзер туу арткан. Шуңа элеккеге 40 урынлы бакчадан соң 3 тапкыр зурак бакча ачылуы баш бәласеннән коткарган. Из старого детского сада перешло 40 деток. Они на данный момент уже посещают новый детский сад. А новые дети мы заключаем с родителями договора по зачислению в детский сад. И детский сад укомплектован на 99%. Бакчага килү бәйрәм көн дәвамында вакыт уздыру, эштәлекле, истәлекле һәм күңелле булсын өчен барлык фантазияны, көчне һәм хәтта төсне кулланырга туры килгән. Бу бакчада һәр бүлмәнең үз исеме бар. Хәзер без булган бүлмәнең исеме Жираф. Менә без күрәбез, челтәрләрдә дә хәтта жираф сурәте төшерелгән. Республикада быел шундый якты, иркен 75 бакча балаларны каршы алачак. Бу чират икенче төрле әйткәндә 10 меңгә кыскара дигән сүз. Республика тарихында әле бер кайшанда бер елны шуның кадәр бакча төзелгәне булмады. Сакурадан Саттаровлар кече уллары Кәрим туга ук чиратка басканнар һәм күз карасы кебек саклап, кыштан бирле яңа бакча төзелешен күзәткәннәр. Очень красивый садик получился. Спасибо, очень быстро построили. Матур һәм эштәлекле. Мондагы бакчада эш тел белән генә чикләнергә уйламыйлар. Мы делаем упор на изучение 3
языков. Это русский язык, татарский язык и, естественно, английский язык. В перспективе планируем ввести также изучение китайского языка. Бакчалар төзелеше Татарстан өчен стратегик бурыч. Елдан ел республикада туучылар арта. За 3 года в Республике Татарстан будет построено 156 детских садов, в том числе 75 в текущем году будут сданы. Данная республиканская программа поможет нам устроить более 30 тысяч мест новых будет создано в детском саду. Гамәлдәге программаның таң калтыруын Россия хөкүмәте рәисенең беренче урынбасары Игорь Шувалов яшермәде. Такая программа, которая в Татарстане, она почти уникальная, при том, что, правда, и в других регионах строится много детских садов. Почему уникальная? Потому что Нургалич всегда показывает, что делает правительство Республики Татарстан для людей, для родителей, детей. И вот в Татарстане лучше и быстрее всех заработала электронная очередь. И я надеюсь, что этой очередью как раз воспользовались те дети, которые сегодня здесь в детском саду. Балаларыбыз шундай яхшы шартларда, яхшы киләчәк белән Татарстанның, Россиянең киләчәге шушы балаларда. Әнеклеге яңа сәнәгать объектларында шул ук көнне Лаешта май сыгу заводы ачылды. Объект май культураларын тирән эшкәртү буенча җитештерү комплексының соңгы этабы. Беренче чиратта майны чистарту һәм майонез һәм соусларны савытта тутыру заводларын күзаллый. Яңа завод хисабына эшкәртү көче елына 1 миллион тоннага җитәр дип көтелә. Конечно же, это настоящая программа уже в реализации, без какой-либо серьезной государственной поддержки по импортозамещению. Это и есть импортозамещение. Такие большие проекты, они возможны только если в республике вашей, в Татарстане, будет мудрое и такое хорошее руководство. Совсем недавно, мы помним, здесь был жиркомбинат, который мы никак не могли запустить на полную мощность. Сегодня вместо этого жиркомбината крупнейший комплекс, крупнейший игрок на российском рынке, и это только начало. Май эшкәртү Татарстан икътисады өчен перспективалы юнәлеш. Җирле продукциягә ихтыяҗ артуыннан урта бизнеста файдаланып калырга ашыга. Әлки районының иң зур хуҗалыкларының берсе Хузангайда элек чистартылмаган майкадан җитештерелсә, хәзер менә тирән эшкәртүгә күчтеләр. Яңа цех беренче чирканчыгын язын алды. Хәзер яңа уңыш көтә. Халыкка сыйфатлы җирле продукт, хуҗалыкка керем, районга өстәмә инвестициялар һәм салым. Авыл хуҗалыгы тармагына ныклык. Көнбагыш кырларында арттырганнар хәзер. Маслобойный цех. Анда суткасына 16 тонна май җитештереләйди. Майга бик спрос зур булу сәбәпле быел рафинация цехы ачылды. Һәм анда суткасына 12 тонна җитештерү мөмкинлеге бар инде. Татарстан икътисад министры мәгълүматлары буенча, Россия икътисадына караганда Татарстанда уңай тенденция күзәтелә. Әйтик, шул ук эшкәртү сәнәгатендә үсеш бар. Бу тармакка инвестициялар да килә. Бу әлбәттә беренче чиратта импорт алмаштыру механизмына бәйле. Татарстан төзелеш күләмнәрен дә саклап кала. Бүген 30 программаның барысы да гамәлдә кала. Эзан Сабирова, Андрей Ключников, Айрат Мөхәммәтҗанов, Казан телерадиокомпаниясе. Россиядә балаларга үзенчәлекле исемнәр куша башлаганнар һәм гади шар ярдәмендә күккә күтәрелеп буламы? Атнаның әлеге һәм башка темаларына күзәтү Кодак сәхифәсендә. Аның авторы Фәрит Галиевның әйтер сүзе бар шунбай. Әйтсә әйтә. Кырымның Россия составына кайтуы россиялеләр өчен шул кадәр бөек вакыйга булган ки, хәтта яңа туган балага да Кырым дип исем кушканнар. Кырым Александрович үткән атнада Екатеринбургта дөньяга килгән. Ә соңгы 3 елда илдә Олимпиада исемле 5 кыз бала туган. Мондый үзенчәлекле исемнәр Советлар Союзында бик популяр иде. Да здравствует 1 майдан, да здравперма килеп чыккан. Юный пионер, будущий комсомолецтан Юнипук барлыкка килгән. Владимир Ильич Ленин объединил рабочих и крестьяннан Вилорик. Мисаллар бик күп. Мода кире кайтады бит. Бәлки Кырым белән Олимпиада исемнәренә өстәп Универсиада, Сочиние һәм башка төрле исемнәр барлыкка килсә дә шаккатмассың. Назлы җилләр аша юллыймын ла сиңа булган сөю хисемне. Көннәремдә һаман искә алып кабатлыймын синең исемне.
Түбән Камада минем искәмиям дигән чара кызганнан кызып бара. Анда һәр кеше катнашала. Менә бу дулкынлы хәтерләткән искәмиянең идея авторы Түбән Кама мэры Айдар Метшинди. Хәзер менә районда да, шәһәр уртасында да үзенчәлекле утыргычлар яңгырдан соңгы гөмбәләр кебек барлыкка килә башлаган. Агачтанмы, тимердәнме, төрле төстә, төрле фасонда, кыскасы кемнең фантазиясе ниндигә җитә. Әгәр инде тимер клоунның җылы кочагына кереп утырасы килсә, менә монысы янына барырга кирәк. Буларны булдыруда шәһәр оешмалары, эшмәкәрләр һәм гади халыкның көче кергән. Гомумән, республика көне уңаеннан Түбән Каманың төрле почмакларында 30дан артык үзенчәлекле утыргыч урнаштырмакчылар. Булдырган әйберне шәһәр халкы саклый да белсә, эшнең нәтиҗәсе була инде. Кешене һавага күтәрер өчен ничә гади шарик кирәк икән? Казанда шуны тикшереп карарга уйлаганнар. 30 август көнне үтәчәк бу тәҗрибәдә теләгән һәрбер кеше катнаша алачак ди. Гели белән тутырылган шарлар ярдәмендә казанлыларны һавага күтәрмәкчеләр. Отпускай! Что, здорово? Ну, на кого я теперь похож? На медведя, который летит на воздушном шаре. А на маленькую тучку разве не похож? Менгеруын менгерләр, өстә шарларың берәм-берәм шартласа нишлисең? Мишка очень любит мед. Почему? Кто поймет? В самом деле, почему? Мед так нравится ему. Гомумән, экстрем яратучылар өчен менә дигән мөмкинлек. Бүгенгә шулар, сау булыгыз. Миңнеханов Рөстәм Татарстан спортчыларына асталыкларын Кама һәм Идел елгаларында шомартырга киңәш итте. Ешимбаев финал чемпионатында катнашкан спортчылар белән ул бу атнада хөкүмәт йортында очрашты. Спортчыларның чыгышыннан Рөстәм Миңнеханов канәгать калганмы? Адымнарны дәвам итеп, исемнәре МГА башланган җитәкчеләр турындагы сәхифә МММ+ка күчәбез. Миңнеханов Рөстәм Татарстан спортчыларына кайда йөзәргә кирәклеген искәртте. Почему мы 25 километров не можем проплыть? У нас воды вон сколько, Волга, Кама, 42 километра, значит, проблема. Плыви да плыви. Һәр шаяруның бер өлешен шаяртты диләр. Рөстәм Миңнеханов Татарстан спортчылары белән финал чемпионатындагы чыгышларга нәтиҗә ясады. 12 спортчы 5 дисциплинада катнашты. Иң уңышлысы синхрончы Лилия Низамова булды. 3 тапкыр алтын медаль яулады ул. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, чемпионат Татарстан спортына уйлану өчен тагын бер сәбәп булды. Минтимер Шәймиев бу атнада безнең телекамералар объективына эләкмәде. Мөхәммәд Шилфәрит коммерциялы булмаган социаль оешмалар форумында катнашты. Быел көнүзәк мәсьәлә иҗтимагый оешмаларның Татарстанның 2030 елга кадәр исәпләнгән стратегик документын гамәлдә ашыруда катнашуы булды. Берничә айга сузылган 7 секция кысаларында алар үз тәкъдимнәрен кертте. Халиков Илдар яңа уку елына әзерлек мәсьәләләренә багышланган киңәшмәдә катнашты. Россия хөкүмәте рәисе аны видеоэлемтә аша барлык төбәкләр катнашында уздырды. Дмитрий Медведев сүзләренчә, мәктәпләрдә өстәмә урыннар буенча программа проекты төзелгән. Аның кысаларында 10 елдан 6,5 миллион урын барлыкка килергә тиеш. Татарстанда бу елга да 7 районда һәм Казанда балалар яңа мәктәпкә барачак. Мершенсур парклар һәм скверларны йөреп чыкты. Ремонт башкаланың 25 яшел зонасында бара. Ляской бакча, Аксенов исемендәге сквер һәм Химиклар сарае янындагы мәйдандагы эш барышын караганда, шәһәр мэры яңа агачлар утыртырга кирәклеген аермасы сызыклады. Моннан тыш, ремонт барган һәр парк һәм скверда ял итү өчен өстәмә уңайлыклар барлыкка киләчәк. Төзекләндерүнең беренче этабын сентябрь уртасына тәмамларга планлаштыралар. Когда посещали детский парк, я как раз обратил внимание на очень интересные, Даша как раз показала, урны в виде бегемотика, чтобы дети клали туда мусор, и совсем новые фишечки в виде тематического детского парка. И что приятно, сделано руками наших предпринимателей. Изге Болгарда төзелә торган кунакханә комплексына исемне исә күмәкләп уйлыйлар бөтен республика белән. Инде 100дән артык тәкъдим килгән туризм комитетына. Гарәп теле, Таджмахал, Ага базар, Алтын Урда, хәтта Мин сине яратам дигән исем кушырга тәкъдим итүчеләр дә бар ди. Исегезгә төшерәбез, туризм буенча дәүләт комитеты яңарыш фонды белән берлектә 11 августтан 1 октябрьгә кадәр ярыш игълан итте. Мин аны Instagram өмәдияр идем. Фикерләр социаль шелтәр, электрон адрес һәм телефон аша кабул ителә. ВКонтакте, Instagram, Facebooktан файдаланганда фото элергә һәм гостиница Болгар хэштегын куярга кирәк. Нәтиҗә ноябрь башында ясалачак. Яңа кунакханә исеме татар, урыс, инглиз телләрендә яңгырашлы булырга һәм тарихи җирлекнең үзенчәлеген җиткерергә тиеш. Туфан ага Миңнуллин истәлеген яңартып, Шүпрәледә драматургны ничек искә алдылар. Кеше китә, җыры кала. Нәк шулычак. Бу хакта программаның икенче яртысында бәян итәрбез. Хәзер 1 минутка бүленәбез.
Мне всего 20, и у меня вся жизнь впереди. Я получаю лучшее образование в Казанском вузе. Все мои родные и близкие живут здесь. Я никогда и никуда не уеду из Казани. Я готов отдать родному городу все свои силы. Люблю Казань. Иду на выборы. МУМ. Магазин низких цен. Шкаф-купе 10 500 рублей. Приобретайте и пополняйте транспортную карту в центре платежей на всех станциях метро. 23 август күндүзгү саат 2-де Бийиктау районы Камай ауылындағы музей тыюлыкта зур бәйрәм. Иске Казанда милли моңнар фестивале. Хамдуна Тимиргалиева, Мөнир Рахмаев, Рәсим Низамов, Ризидә Шәрәфиева, Гүзәлия һәм башка 30-лап танылган сез яраткан татар җырчылары. Күңелле уеннар, фотосессия, ярминкәләр сезне көтә. Шалтыратыгыз 240 84 84. Телефон рекламной службы 520 22 55 222 06 08. Нәк бер атнадан Татарстан Республика көнен билгеләп үтәчәк. Быел исә ул яңа дәүләтчелекнең 25 еллыгы дигән сүздәле. Нәк шушы көннәрдә башкаланың төп басмасы Шәһри Казанга 25 тулды. Казанның татар телле беренче газетасы бу көннәрдә чирек гасырлык юбилеен билгеләп үтә. 90-нчы еллар кайтавазы ул. Милли күтәрелеш чоры җимеше. Казан турында казанлыларга үз телендә язучы бердән-бер басма була ул заманда шунбай. Ой, рәхмәт яугыр. 25 ел вакыт узган. Газета бүген дә укучыларын сөендереп заманча телле форматы белән дөнья күрә. Шәһри Казанга юбилей көннәрендә безнең корреспондент Фәйрүзә Мәҗитова да барып кайтты. Сөембикәнең манарасы белән шәһрине ни бәйли һәм ни өчен Мингалгалиев редакциягә эшкә йөргән кебек йөри. Серләр барында. Шәһридә планерка. Газетаның һәр саны шунда ярала. Иртәгә нәрсә язуларын, идея, уй-фикерләрен, уйнын-чынын бергә уртага салып сөйләшәләр. 25 яшьлек юбилей саны да кат-кат уйланып, 7 кат үлчәп, 1 кат киселгән кебек. Монда бар да бар, тарих та, чын барлыкта. Ә монысы беренче сан 90-нчы елда чыккан тәүге Шәһри Казан. Кәгазе затлы, үзе төсле, түбәтәй кигән Борис Ельцин да баранда. Россиянең ул чактагы президенты татар телендә чыккан Казанның беренче басмасын чыга башлавы белән кутлаган. Шуннан башлап Шәһри Казан башкала белән бер бөтен. Халык белән шәһәр хакимияте арасында арадашчы сыман ул. Укучылар теге яки бу проблеманы хәл итүне сорап редакциягә хатлар яза. Түрәләр аны газеттан укып белә һәм хәл итә. Моңа мисаллар күп, иң мөһимнәре Сәлик Сайдашевка һәйкәл куелуда, Кол-Шәриф мәчете торгызылу, Сөембикә манарасына ай куелуда. Һәр чорның үз җиңүләре, үз проблемалары. Һәр чор матбугат каршына үзенең проблемаларын куя. Ул вакытта ул кагаз кытлыгы булса, ниндидер материаль кытлыклар, эшләр өчен урын булма булса, бүген әлбәттә ул дөньяны интернет басып алу, укучыларның газетадан читләшүе, башка ниндидер шундый рухи байлыкның китә баруы. Без менә шундый каршылыклар алдында калдык. Әлбәттә 25 ел буена газета сынмаган икән һәм шушы сынауларны уза барган икән, аның киләчәктә дә бу сынауларны уза барлык җирлеге һәм кеше булырга тиеш. Сынауларны уза алырлык ул көч профессиональ журналистлар. Дамир Бәдриев газетага 21 ел тугры. Балык бистәсеннән килгән бу егетне заманында бер сүзсез эшкә алалар. Аның өчен редакциядагы иң кыйммәтле урын бүлмәсендәге шушы шкаф. Монда аның архивы. Совет заманнарында эшли башлар көтелде. Карл Маркс та бар монда, Фридрих Энгельс та бар монда кирәк. Дисәң, бөтен капиталны чыгарганга. Шул өлкәдә башка хезмәтне аңламыйм да, булдыра алмыйм дигәндер инде. Люция ханым Хәбибуллина газетаның беренче елларынан алып бу Казанда. Әдәбият, сәнгать, артистлар аныкы. Корректор Рәзинә Мәрдәнова исә газетны хаталардан саклый. Һәр сүз, нокта, өтер аның күзе аша үтә. Яшь егетләр Динар белән Фәрид Хәмидуллиннар верстка өчен җаваплы. Бу эш белән алар 2 яшьлек малай чакта ук танышкан. Ул чакта әти-әниләре Шәһри Казанны бизәгән. Хәзер аларның эшен уллары дәвам итә. Мәктәпне битергәндә экзаменнарны бирдем. Әти миңа урамда жүрмәсен өчен дип, әйдә эшкә киләле диде. Эшкә дә өйрәнерсең. Мин как раз вступительный экзаменнарны бирдем. Энергода укыдым. И одновременно да эшли башладым. Әти мине бөтенләй бергә өйрәтте. Династияда, традициядә бар Шәһридә. Редакция һәр даим төрле әдәби чаралар, рәсем күргәзмәләре үзәгедә. Артистлар, язучылар, шагыйрьләр монда үз кеше. Татарстанның халык артисты Мингалгалиев газетаны даими укучы да, аңа язучы да әле.
Шәһри Казан минем иң якын безнең гаиләнең төп гәҗите булып калды ул. Шуңа күрә менә хәтерлим әле менә Люция белән очраштык та, ул әйтә, мин Голаби хәтерлисезме, менә 10 еллар элек сез гәҗит турында язып биргән. Мин табып бирдем менә әйтә түгел. Нурлы Казан, моңлы Казан, ишетелә кичке азан. Тарихи калага лаек гәҗите бар, Шәһри Казан. Авторлары үз йөзе, милли рухы, җитез чиста теле белән кызыклы Шәһри Казан дияның даими укучысы Марс Ахунов. Ул газетаны беренче көненнән укый, хәтта тупланма ясап музейга бүләк иткән. Ул калында түгел, томнар кебек. Юка гына кебек үзе. Ну, аңарда үзенә нәрсә генә кермәгән менә. Шуларны укып барсаң, шул хәтле күп мәгълүмат алырга була. И тормышта бу мәгълүматлар бик нык булышалар. Газета өлкәннәргә почта аша барып эләксә, яшьләр аны интернеттан укый. Шәһри Казан сайты көндә яңара. Без Шәһри Казанның Кремль белән бәйлелеген шуннан укып белдек тә инде. Шәһри Казан газетаның тәүге саны музей архивларда гына түгел, Казан Кремлендә җирдән 58 метр биеклектә саклана. 25 ел элек Сөембикә манарасына ай куйганда газетның беренче санын ай астына салып калдырганнар. Шуннан чамаларга була татар дөньясы өчен ул чакта Шәһри Казанның абруе ни дәрәҗәдә икәнлеген. Беренче сан чыккан көннән башлап бүгенгәчә Шәһри Казан калыбына тугры. Ул милли үзаң турында да, татарның гореф-гадәт илаларын да оныттырмый. Заманча темаларны да һәрдаим капшап, аны укучыга җиткерә. Коллектив, дус, бер бөтен. Шулай булганда гына алар укучыны җәлеп итә. Баш мөхәррир Гөлнара Сабирова әйтмешли, йөрәктән чыккан гына йөрәккә барып җитә бит. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Казан телерадиокомпаниясе. Адымнарны сез телевизордан карыйсыз, шулай ук программа kzn.tv адресы буенча телеканал сайтына алына. Программаның төркеме социаль челтәрдә ВКонтактеда, шулай ук matbugat.ru адресы аша кереп тә программаның һәр чыгарылышын табып карарга мөмкин. Төрле чыганакларга рәхим итегез. Татар мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклап, Шүпрәле районының Мөншәләй авылында бу көннәрдә Туфан ага Миңнуллинны искә алдылар. Туган көне 25 августта булганга гына түгел, бу сагада яңа уку елы, ә монда танылган драматург ярдәме теләктәшлеге белән төзелгән өр-яңа мәктәп эшли. Ул авылга еш килә торган була. Быел исә август уртасында уза торган Мөншәләй укуларын аның истәлегенә багышладылар шунбай. Агач җимеше белән, кеше эше белән. Ә уку исә авыл халкының һәм кайчандыр авылны калдырып китүчеләрнең рухи җыены да булып тора. Авылын сагынып кайтучылар һәм әсәрләрендә Туфан язмышын кайгырткан Туфан Миңнуллин турында Алсу Әхмәтҗанова. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әмине авылга сирәк кайта, гәрчә туганнары монда яшәсә дә. 100 еллап элек Мөншәлидә 3000 кеше көн күрсә, хәзер авыл халкы 300ләп кенә калган. 10 тапкыр кимегән. Тик Мөншәли халкы бирешми, балаларын, оныкларын үзенә тартып тора. Мөншәли укулары җыя аларны. Менә Мөншәлидән ишен дигәннән, чөнки бу якта халык бик тә дини булган гомергә. Атеизм чорында да, совет чорында да, бу якларда Шүпрәле төбәкләрендә, Мөншәли якларында халык бер кайчан да динне читләшмәгән. Ул качып сабылса да, өйләрендә намазлар укыган, догылар кылган, ураза тоткан. Авылга кайткач, зиратка кереп каберлекләрне чистарта халык, дуга кыла. Аннан мәчет янында дини җыен үткәрә. Хәзердә Мөншәлидән читтә сибелеп яшәгән якташларны дин тарта. Духовное счастье. Я не могу без своей деревни. Мөншәли халкын берләштерүче тагын бер сәбәп бар. Ул да булса Туфан Миңнуллин. Бөек драматургны үз авылына кунакка заманында Ирфан Халитов чакыра. 2000 еллар башында була бу. Туфан ага татар халкының гореф-гадәтләрен, йолаларын яратып җыйган шәхес буларак, монда бер килүдән Мөншәли белән язмышлары үрелеп китә. Ул инде бигрәк тә шушы якларга, Мөншәли якларына килергә ярата иде. Мин әйтәм, ни өчен син Мөншәли дип әйтәсең? Синең үзеңнең туган ягыңда бар, Камытамак ягы. Мен ул әйтә, мин туган ягымны да бик яратам. Әмма ләкин бу як минем бөтен тулайым минем яг ул ди ул. Яраттыра белгән Мөншәлидә Туфан Миңнуллинның күңелен тырнарлык бер генә сәбәп була. Мәктәп. 20 гасыр урталарында ТССРда бары 4-7 еллык уку йорты була. Аларның берсе Мөншәлидә. Тик агач бина тәмам таушалып, җимерелеп беткән иде. Аның лагалары ширегән иде. Идәннәр кая күтәреп тора, кая төшеп тора. Шунда менә шул уйнап тора иде. Директор кабинетына кергәч, директорның кабинетында миш, ишеләргә тора иде миш. Дәресләрдә укучылар тун бияләй киеп утырган, дивардагы яраклардан җилергән. Депутат Миңнуллин түзгәнмени мондый хәлгә. Быел 90 еллыгын Мөншәли мәктәбе өр-яңа таш бинада каршылый. Мөншәли халкы мәктәпне Туфан истәлеге дип саный. Туфанга хас халыкның кайда гына яшәсә дә, ничек яшәгәнен белеп, аңлап белергә тырышты ул.
аның жанына кірерге тырышты. Хәзер һәр авыл бәйрәме аңа, авылның дустына һәм татар халкының бөек шәхесенә Туфанга багышлана. Тик быел пьесалардан өзекләрне мәктәп укучылары куймый. Авыл мәдәният йорты сәхнәсендә Камал театры артистлары уйный. Авылга Казаннан 3 сәгатьлек юл. Мунчалия театр труппасы драматургларын хөрмәт итеп килә. Менә мин аның курсташы бит. Ничек килмисең монда җырларга? Безнекеләр һәммәсе бер сүзсез риза булдылар. Чынлап та менә Туфанның өлеше бу мәктәпне төзүдә бик зур. Шуңа күрә дә без монда килдек, рәхәтләнеп килдек, иренмичә килдек. Республикада аның әсәрләрен куймаган театр юк, аны белмәгән татар авылы кебек үк. Монда тудык, мондадыр безнең әҗәл. Бәйләмеш менә шушы гүзәл җиргә безне. 25 августта Туфан Миңнуллинга 80 яшь тулыр иде. Арабыздан ул 2012 елда китте. Ләкин безнең белән аның әсәрләре, үлемсез Әлмәндәр карты һәм истәлеген кадерләп саклаучы авыллар кала. Алсох Мәнҗанова, Айрат Мөхәммәтҗанов, Казан телерадиокомпаниясе. Кайтып килер туган якларыгыз булсын, шундый эшләр тора-бара нишләвен тагын алга табада адымнар күрсәтер. Ә без сезгә имин кояшлы яллар телибез. Тагын 7 көннән адымнар вакытында шашык. Сау булыгыз. Хушыгыз.